Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Ташландык бакчаларга яңа хуҗалар табырга мөмкин. Мондый бакчаларга ничек хуҗа булырга? Ремонт эшләре төгәлләнде, асфальт турында оныттылар. Ни өчен хезмәт күрсәтүче оешма йорт яны территориясын бозган? Хатын-кызлар футболы буенча бөтен Россия ярышларында Чолык командасы җиңү яулаган. Мондый нәтиҗәләргә ничек ирешергә? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 52 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Мәшәлдә узган тәүлектә коронавирусның тагын 18 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 29 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 23823 очрагы билгеле. Аларның 21165 терелгән, 49 узган тәүлектә. Шоуларга bir юлы 4 төр вакцина тәкъдим итәләр. Спутник Ви, Спутник Лайт, Пивак Корона һәм Ковивак. Агымдагы атна ахырына кадәр тагын шәһәргә 100 доза Ковивак вакцинасы кайтарылачак. Аның белән үзе дәвалау учреждениеларында көтү кәгазенә язылган шоуларга прививка ясаячаклар. Спутник Лайтның беренче партиясе шәһәргә 1500 доза күләмендә кайткан. Якын арада тагын 500 доза китерү планлаштырыла. Бу вакцина бер компонентлы, ул беренче чиратта авыруны кичергәннән соң 6 айдан соң авыручылар өчен билгеләнгән. Россиянең барлык коронавирус вакциналары үз нәтиҗәлеген исбатлады һәм белгечләр көтү кәгазеннән чират җиткәнен көтеп тормыйча хәзер үк прививка ясатырга киңәш итә. Түтәләр һәм газоннар урынына чүп баскан бакчам, кыйшайган кыймалар, ташландык бакчалар, яңа хуҗалар табырга мөмкин. Хәзер аларның миллек итеп рәсмиләштергә рөхсәт ителә. Ташландык бакчага ничек итеп хуҗа булырга? Тулырак алдагы материалда. Ташландык бакчалар бакчачылык җәмгыятьләренә генә түгел, дәүләт өчендә отышлы түгел, әйтик, милекчене билгеләү кыен, шуңа бәйле рәвештә җир участогы өчен беркемдә салымнар түләми. Бакчачылар да күршедә ташландык йортлар булуын теләми дип билгеләп үтә бакчачылык ширкәте рәисләре. Моннан чыгу юлы бар, ташландык участокларны бушлай миллек итеп рәсмиләштерергә була. Әмма бер шарт бар: коммерцияле булмаган бакчачылар ширкәте әгъзалары генә ташландык бакчага хуҗа була ала. Әмма башта участок хуҗасын табарга кирәк. Моның өчен җирле хакимиятләргә мөрәҗәгать итәргә яки күчемсез миллек реестры белешмәсен соратып алырга кирәк. Гражданин берет выписку у председателя о том, что он является членом СНТ, обращается в межующую организацию с данной выпиской. То есть кадастровый инженер отмеряет участок этот, ставит, значит, ну и так дальше, там постановление утверждения границ, постановки на кадастровый учет и в дальнейшем придача в собственность бесплатно. Шунысын да әйтергә кирәк, җир хуҗаларының барысы да Росреестр тарафыннан исәпкә алынмаган. Әмма 3 елдан артык салым түләнмәгән һәм файдаланмаган очракта бакчачыны үз исеменә рәсмиләштерергә мөмкин. Әмма шәһәр яки район милекчесе булса ни эшләргә? Мы рекомендуем обратиться в орган местного самоуправления, который сформирует земельный участок, да, для постановки его на кадастровый учет. Для этого он обращается с заявлением в соответствующий орган, да, и как получается, он является членом садового некоммерческого товарищества, да, то есть у него есть соответствующий документ. Бесплатно в собственности ему могут сформировать данный земельный участок. Исегезгә төшерәбез, җирне үз белдеген белән алу хокук бозу булып тора, һәм штраф рәвешендә җәза чараларында күздә тота. Шуңа күрә бакчачыларга закон кысаларында эш итәргә киңәш итәләр. Лилия Гатина, Розалия Фахретдинова, Кирилл Габзин, яңалыклар. Ремонт эшләре төгәлләнде, асфальт турында оныттылар. Чолтова телекомпаниясына 20:04 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, хезмәт күрсәтүче оешма йорт яны территориясын бозган. Подъездларның берсендә тротуар эшләнеп бетмәгән, хәзер анда су җыела. Проблеманы хәбәрчебез ачыклады. 1,5-2 месяца назад раздолбали у нас возле подъезда асфальт. Каждый раз, когда идет дождь, тут собирается лужа. Чтобы выйти с коляской, пройти тоже невозможно через эти вот проемы. Мне как-то я отсюда захожу с коляской все время. Мне нет, не особо. А то, что в любом случае асфальт перед подъездом. Ну некрасиво, конечно, понятно. И как? А давно? Давно разломан? Месяца 2, наверное. Шоллар идарәче компанияга дәгъва белән берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән, әмма вазгыять үзгәрми. Хезмәт күрсәтүче оешмада бозылган асфальт өчен алар җаваплы түгеллеген әйткәннәр. Комментарии сейчас никакие давать не будем.
Потому что эти работы не мы производим, пока информации нет. То есть неизвестно, кто это сделал? Не, известно, кто сделал, там не просто так это все раздолбано. Шулық вақытта «Строим будущее» идәрәші компаниясында әлгі проблема хақында білулерін тротуар мұндай халда қалмайшағы турында білдірділер. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Айдар Мусин, яңалықлар. Әгер сізні бірер проблема бұршыса, екі шалтақлы хабар жеткіресіңіз келсе, біздің редакцияның қойнар ілімті телефонына шылтыратығыз. 51-31-31 номері тәулік бұйына үшлі. Қызықсынған екі бұршыған сұрауларыңызны WhatsApp қызметіне де йолай аласыз. Фотосуретлеріңізні һәм видеоларыңызны 8-939-311-31-31 телефоны бойынша күтіп қалабыз. Бәлкі нәқна келесі шығарылышта сіздің мәселе хал етілер. Иң яқшылары, хатын-қызлар футболы бойынша күн туп бүтін Россия ярышлары шолы командасы жеңуі білен тамамланды. Турнир Башқұртстан Республикасында узды. Мұндай нәтижеге нешік ирешілген толырақ хабаршыбыз материалында. Футбол бойынша хатын-қызлар жиылма командасы 2010 елда туған қызлардан тұрам. Оларға небары 11 еш, әмі олар енді профессионал спортчылар һәм зор ярышларда жеңушілер. Команда наша, она суперская. То, что все красивые девочки, сильные, смелые, отважные. И мы веселые. Я не устаю, я даже люблю оставаться на вторые тренировки со старшей группой. Я стараюсь выкладываться на все силы. Күн туп бүтін Россия ярышларында 16 команда шул есептен шолдан строитель командасы да қатнашты. Матчқа қадар бір атна қала күнге 2-шер күшейтілген тренировкалары бассейн, хаталар үстінде іш башланды деп белгілеп өтті тренер. Ял итерге вақыт жоқ еді. По моему мнению, что наша группа была самой сильной, потому что у нас команда Камышин заняла 2-е место, мы с этой командой играли 2-й раз в финале. Вот. Мы играли с городом Камышиным в группе, Санкт-Петербург и город Аша, Челябинская область. В 1-4 мы обыграли Ростов-на-Дону, а в 1-2 Белгород, команда Белогорья, и в финале обыграли город Камышин Волгоградской области. Халит кечкірешті шолы хатын қызлар командасы алға шықты һәм 5-3 есебі білен ұтты. Нәтижеде спортшы қызлар күн туп бүтін Россия ярышларында жеңу есімін яулады. Ең яқшы ойыншы деп Айгүл Хайриддинова танылды. Лилия Гатина, Розалия Фахруддинова, Кирилл Хабзи, яңалықлар. Әбіз ескәрті бұзабыз COVID-19-ға қошы вакцинация дәуам етем. Ауруларсыз иммунитеті бұлдырға тілейсіз екен коронавирустан прививка ясатығыз. Бұл сізге жеткіресі соңғы мәғліметі біз еді. Мен Лилия Гатина сіздің білен сау болашам. Ихтибарыңыз үшін рахмет. 31 июля в 17:00 футбольный клуб КамАЗ приглашает всех на матч против команды СКА Хабаровск. Приходи поддержать команду в новой лиге ФНЛ. Билеты без очереди на fckamaz.ru. 0+.